Лайыш районының Усат бистәсендә «Умные дети» акыллы балалар дип исемләнгән күп телле балалар бакчасы ачылды. Район өчен бу шундый заманча беренче проект. Мәктәпкәчә яшьтәге учреждениедә балалар кече яшьтән үк рус, татар һәм инглиз телләрендә аралашалар. Акыллы балалар бакчасыннан безнең алдагы язма. Кәгазьдә ясалган барлык рәсемнәр дә экранга күчерелә. Нәниләр тәрбияче ярдәмендә мультфильм төшерәләр. Лайыш районының Усат бистәсендә ачылган яңа балалар бакчасының исеме җисеменә туры килә. Акыллы балалар. Биредә һәр яклы үсешкә мөмкинлекләр зур. Балаларны төрле телләрдә аралашырга өйрәтәләр. Бакчада беренче көннәрдән үк инглиз һәм Татарстанның ике дәүләт телендә дә сөйләшәләр. Ямь-яшел бакчада бик матур бакча бер. Балалар бакчасы күп телле итеп билгеләнде. Җиһазландырылган музыка бүлмәсе, яхшы спорт залы да бар. Условия, конечно, лучше. Шартлар әлбәттә яхшы, өстәвенә инглиз телендә өйрәнәләр. Хәзерге дөньяда бу мөһим. Балалар бакчасын Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова да карады. Балалар бакчасы проекты игътибарга лаек. Пандемияның катлаулы шартларында Татарстанда мәктәпкәчә яшьтәге балаларга учреждениеләр төзү тукталмады. Экономика сегодня захромала, что есть проблемы, есть вопросы. Икътисадта проблемалар бар. Шулай да планлаштырылган 29 мәктәпкәчә объектны төзәячәкбез. 260 урынга исәпләнгән яңа балалар бакчасы сентябрьдә үк балаларны кабул итәргә тиеш иде. Тик 2 айга тоткарланды. Аның каравы бакчада 14 төркем формалаштырылган. Ата-аналар әйткәнчә, озак көтсәләр дә бу хасиятле көтү булган. Ания Габадуллина, Вадим Струминский, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.